بسم الله الرحمن الرحيم. المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Без киләчәк буын балалары, ул вакытлар бик тиз җитәчәк. Дөнья тату, динне алып барулары барысы да безгә калачак. إلهي أمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ya Rabbim Allah, шушы укыган Коръән аятларыбызны кабуллардан кыл. Ya Rabbim Allah, шушында башларыбызны күтәргән кулларыбызны, теләгән теләкләребезне башланда, Ya Rabbim Allah, шу догаларыбызны кабуллардан кыл. Ya Rabbim Allah, шушы һидаят үзәге киләчәк буыннарыбызга, үзебезгә иман, ислам, әхлак, әдәп тарата торган хәерле, ныклы нигезләрдән булырга насыйп әйлә. Ya Rabbim Allah, шу үзәкне эшләрдә кемнәр генә өлеш керткән булсалар, кемнәр генә тырышкан булсалар, догалары белән, маллары белән, вакытлары белән, эшләре белән, Ya Rabbim Allah, башларына үзең вәгъдә кылган әҗерләрен насыйп әйлә. Ya Rabbim Allah, Алла көннәребездә дә үзеңнең хак юлында иманлы, гыйбадәтле кулларың булып яшәргә барыбызга насыйп әйлә. Үзебезгә дә, гаиләләребезгә, балаларыбызга, оныкларыбызга, якыннарыбызга иманлы, догалы, сәҗдәле, сәламәт булган гомерләребезне насыйп әйләсәң иде. Ya Rabbim Allah, барчаларыбыздан догам иткән дөньядан үткән якыннарыбызның, туганнарыбызның, мөмин, мөминә, мөслимнең һәр барча кардәшләренең рухларын шатландыр. Кимчелек катланган гафу әйлә, иманнан юлдашы каберләрен нурлы кыл. Ахырыннан җәннәтләрендә насыйп әйлә. Ya Rabbim Allah, үзеңнең хәйр рәхмәте белән күзләреңә җиттек. Кырларында, Ya Rabbim Allah, безләргә мул ни'мәтләрең өлгерде. Шуларны, Ya Rabbim Allah, хәвефсез, хатасыз, бәрәкәтле маллар булып җыеп алырга, үзебезгә насыйп ни'мәтләр булып, сөенеп яши торган киләчәк гомерләребезне безләргә насыйп әйлә. Ya Rabbim Allah, дөньялыкта да тапкан юлларыбыздан буталмыйча, адашмыйча, саташмыйча, хәерле бәндәләр булып яшәргә барыбызга насыйп әйлә. Ахирәттән килгәндә дә ахыр сүзләребездә ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ иман киләсә шатланып килергә, Фирдәүс җәннәтләренә бергә һәр башларыбызга ирешергә насыйп әйләсәң иде. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ә хәзер сүзне изге гамәлне башкаручы, шушы мәхәббәт бинаны торгызуда зур көч куйган Туеш мәчетенең имам хатыйбы Айрат хәзрәт Шафигуллинга бирәбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барча мактауларыбыз безне тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә булса иде. Һәм дә салават шәрифләребез сөекле пәйгамбәребез, ахыргы пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә һәрдаим ирешеп торса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Инде барчагызга Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм дә бәрәкәтләре булса иде. Әлхәмдүлилләһ, менә Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте илә безләргә тагын шундый бер күркәм мәҗлискә җыелырга насыйп булды. Әлхәмдүлилләһ, менә шушы үзебезнең мәчетебез каршында инде тәрбия үзәге, балаларга гыйлем бирү үзәге ачырга инде Аллаһ Тәгалә безләргә менә ачу тантанасын җыелырга насыйп итте. Әлхәмдүлилләһ, менә кыска гына вакыт эчендә Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең ярдәме илә шушындый инде эшләрне башкарып чыгарырга насыйп булды. Аллаһ Тәгалә инде хәерле бәрәкәтләрен бирсен шушында килеп, инде һәр барчаларыбызга, балаларыбызга, балаларыбыз шушында гыйлем алып, инде шушы җирлекләрдә ислам диненең таралуына тагы да инде бер сәбәп булса иде. Әлхәмдүлилләһ, инде менә бүген безнең Кукмарада инде зур вакыйгалар, инде менә Мәчкәрә укулары, 5нче Мәчкәрә укулары менә әле генә шушы мизгелләрдән бераз гына алдарак инде менә үзебезнең шушы җирлеккә дә ачтык Ринат Ибрагимовның әнисе яшәгән йортка истәлек тактасы. Анда инде менә Ринат Ибрагимовның хәләл җефете дә монда, Светлана да монда, аның инде дуслары, туганнары шушында. Әлхәмдүлилләһ, менә бөтенесе дә шушында инде бер көнгә насыйп булды. Һәм инде күпме генә кеше белән сөйләшсәк тә, менә бөтен кеше инде тиз саулыгыз дип әйтә, шулай бит, тиз саулыгыз дип әйтә. Шуңа күрә инде мин кайтасы килә 2016 елга шул мәчет төзелешенә. Һәм инде мәчет шушы документлар артыннан йөри башлагач, бер кеше белән, бер хәзрәт белән очрашырга туры килде. Һәм инде сөйләшеп киткәч, хәзрәт хәл-әхвәлләр сөйләшкәч, хәзрәт әйтә, ни, ну, нинди, нәрсә белән шөгыльләнәсез, нәрсә эшлисез дигәч, әйтә, менә яңа мәчет төзергә җыенабыз әле. Һәм хәзрәт шунда миңа әйтте, бу инде 2000 елларда хәзрәт үзе мәчетнең башыннан ахырына хәтлек шулай мәчет төзегән кеше иде. Һәм хәзрәт әйтте, син дип әйтә, ботинкаларыңны күбрәк ал инде, диде миңа. Шулай бит инде. Мин болай карап куйгач, ну бер 3-4 пар ботинкаңа әзерләп куй инде, диде. Һәм бу миңа теге әкияттәге шикелле, теге кечкенә вакытта караган әкияттәге шикелле, теге пока не износишь три пары сапог шикелле менә башка кереп утырды. Әйе, һәм инде менә шушы җир артыннан йөреп, рөхсәт кәгазьләре алганчы, беренче пар ботинка тишелде. Һәм менә шундагы минем сөенгәннәр, сөенгәннәр. Ягъни инде, мин әйтәм, берсе бетте. Берсе бетте, тагын икәү генә калган шикелле инде. Димәк, тиз арада салырсың шикелле, шулай бит? Әйе, әлхәмдүлилләһ, менә хәзрәт әйткәнчә, хәзрәт әйткәнчә, ул өч пар ботинка бетте. Әле күпме җәйгеләре бетте, шулай бит? Менә монда дагын инде тиз дисәгез дә генә инде, тиз дисәгез дә генә, барыбер дагын шул, барыбер бер-ике пар ботинка монда да бетте инде, шулай бит инде. Шуңа күрә менә кемнәрнең тиз арада ни нәрсәдер җиткерәсе килсә, менә хәзрәтнең нәсихатын инде үзегезгә алып куя аласыз, шулай бит? Ягъни инде монда инде бик күп йөрергә кирәк, тырышырга кирәк, шулай бит инде, моны бөтенесен дә инде оештырырга кирәк. Әлхәмдүлилләһ, инде менә бик күп шушы халык ярдәм итте, әлхәмдүлилләһ, инде үзебезнең менә монда иганәчеләребез ярдәм итте. Һәм, әлбәттә, инде менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булу, инде Коръәндә бит инде аят та бар, сезнең теләкләрегезгә, ниятләрегезгә без җавап бирәбез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Шулай бит, менә арабызда инде кемнеңдер нияте яхшы һәм куәтле булгандыр. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә безгә менә шушындый тиз арада инде эшләргә насыйп итте. Аның инде менә шушы үзәкне төзегән вакытта инде күргәнсездер, инде безнең инде параллель башка эшләр дә эшләнеп килде. Менә шушы балалар өчен майданчык та шушы ук вакытта эшләнде. Монда инде менә матурлау, чишмә яннарын матурлаудан һәм башка шушы менә эшләр параллель эшләнде. Эшләнде, шуңа күрә инде менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте буларак инде без кабул итәбез. Һәм инде шушы үзәк безнең менә әйткәнемчә, ул булачак 4 яшьтән алып 10 яшьлек балалар өчен дошколята һәм инде беренче класс бал, беренче башлангыч класс балалар өчен булачак. Шушында инде иншалла шушы үзебезнең мөфтият тарафыннан расланган программаларыбыз бар. Шушы программаларга нигезләнеп, инде балаларга уен формасында әдәп, әхлак һәм инде башка шушы дин күпме дәресләрен дигән иншалла өйрәтергә дигән ниятләребез бар. Инде барча шушы изге эштә катнашкан кешеләргә инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын, Аллаһ Тәгалә инде кабул кылсын. Шушының әҗерләренә бу дөньяда да, ахирәттә дә ирешергә насыйп булсын. Инде сәдакаи җариялардан булып, үзегезгә агып тора торган сәдакалардан булып, инде шушыңа кыямәт көндә тоташып сөенергә насыйп булсын. Инде тагы дагын үзебезнең җирлекләребезгә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтләрен биреп, әле безнең тагы дагын күп эшләребез тора алда. Инде менә шушы эшләребездә дә бердәм булып, инде шушы эшләрдә дә һәрберебез катнашып, инде шушы эшләрне дә инде күркәм башкарып, шушы дин өлешендә инде һәрберебезгә тырышлык куеп, шушы дөньяда яшәгәндә җәннәтне кәсеп итеп, җәннәткә лаеклы рәвештә яшәп, ахыр барачак урыннарыбызны һәр барачабызның да югары Фирдәүс әгъла җәннәтләрендә калса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сүз район башлыгы Дмитриев Сергей Дмитриевичка бирелә. Хөрмәтле хөрмәтле безнең райондашлар, килгән кунаклар. Бүген чынлап та районыбызда зур бәйрәм. Инде менә без шушы бәйрәмне тагы да зурайтып, менә бүген зур бина ачабыз, рухи тәрбия бинасы. Инде 5 ел менә быел безнең Мәчкәрә укуларына инде Рәдиф хәзрәт башлаганда мондый ук масштабларда булып дип уйламаган идек шулай бит. Инде чынлап та менә бик аңа кызыксыналар, безнең күршеләр, күрше районнардан, чит районнардан да килә башладылар. Инде безнең аның шушы максатыбыз безнең районыбызда дини тәрбияне шушы менә бу зур масштаблы урында ел саен шушы Мәчкәрә укуларын ясарга, үткәрергә. Инде рәхмәт менә президентыбызга, безгә ул инде бәхиллеген бирде Мәчкәрә җирендә безнең мәчеткә реставрация ясауны, безнең анда бик зур масштаблы эшләр бара. Инде без киләсе бер алдагы елларда ул безнең Мәчкәрәнең мәчете, Алла бирсә, яңадан ишекләрен ачып, эшчәнлеген алып барырга мөмкинчелек туачак безгә. Инде әлбәттә без барлык социаль объектлардан ул җирлектә аерым бер карап, шушы мөселман диненә беркетелеп, беркетелгән мәктәпләрдә, детсадларында, мәдәни йортларын, Алла бирсә, киләсе киләсе алдагы елларда без анда зур масштаблы эшләр эшләргә планлап торабыз. Инде бүген менә әйткәнемчә, дини тәрбия безнең үзәк ул беренчеләрдән булып ачыла районыбызда. 77нче безнең мәчет салына башлаган, башланды. Шуның белән рәттән чиркәү салына, салына килә. Инде безнең районыбызда күп милләтле тату итеп матур яши күп күп милләтле халык. Инде безнең районыбызда кая гына барсак та безне эшли беләләр, булдырасыз, һөнәрле халык дип безне һәр кеше таный белә. Инде безнең менә районыбызда ул сөенечле, безнең районыбызда динле дигән халык яши. Аллага шөкер, аның өчен бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Инде менә шушы бинаны әйтеп үтте Айрат хәзрәт, инде ул чынлап тагын бик тырышып булдырыйм дип Рәдиф хәзрәт белән бергәлектә алар менә инде аның башында алар торалар. Безнең безнең эшмәкәрләребез, алар бердәген битараф карамыйлар шушындый безнең дини дин йортларына һәрвакытта үзләре булышырга тырышалар. Безнең менә инде һәр нәрсәнең дә башында бер хуҗа булырга тиеш. Менә бу мәчетне шушы дин шушы безнең яңа ачыла торган бинабызны бу ачуда шушы Айрат хәзрәт бик үзенең көчен кертеп, бик тырышып йөрде. Инде безнең улай алай гына түгел, монда әле без кичәдә генә карап үттек. Бу шушы эшләр асфальтларны карап үткәндә исполком председателе белән дә менә анда хәтерлисезме, миңа әйтәләр инде 16 елда әле монда елга иде бит дип. Менә шушы вакытта ул елгаларны биреп, анда инде күпме строй материалларыннан да кирпечен, ташын ташып, аны бик күп бик күп эшләр эшләнде. Инде без бер вакытны Җәлил хәзрәт белән мәчет ачкан идек, Җәлил хәзрәт хәтерлисезме, Байлангарда. Шул вакытта Байлангарның урамында юк инде асфальт. Ул әйтә, менә глава обещает сезгә асфальт ди, вәгъдә итте, миңа колакка гына бер колакка гына әйтте дә ди. Шуннан соң асфальт та кертәсе булды, икенче елда ук Җәлил хәзрәт. Монда инде Җәлил хәзрәт килә дигәч, монда да асфальтны алдан кертеп куйдык, сразу барыбер. Шуңа күрә Айрат хәзрәт тә ботинкаларыгыз әзрәк тузар асфальтка кергәндә, шуңа күрә сезнең планнарыгыз зурдандыр. Идеялар сездә гел ташып тора, шуңа күрә сезнең идеягызларыгыз ташып торсын киләчәктә дә, халык ярдәм итеп торсын, динле булып, матур итеп яшәргә насыйп булсын барчабызга да. Бик матур игеннәр басуларыбызда, Алла бирсә, инде исән-имин шуларны җыеп алып, һәммәбез дә тук булып, матур итеп яшәргә, эшләргә насыйп булсын барыбызга да. Рәхмәт. Сүзне Татарстан Диния нәзарәте баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевка бирәбез. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля хайри халқи Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Газиз дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Барыгызны менә шул исәптән үземне дә бүгенге шушы зур бәйрәм белән тәбрик итәм. Менә бу мәчет ачылуга караганда да мөһимрәк чын бәйрәм бу. Менә әле без аңлап нигезенә дә төшенеп җитә алмыйбыз. Менә 90 елларда балаларны укыта башлагач, фирма йортларында да укыттык, башлангыч медпунктларда да укыттык, нинди генә җирдә укытмадык. Безнең Сәрдегәндә хәтта ягылмый торган бинае. Менә кем уйлаган, хәзер менә балаларыбызга менә динне бирергә шушындый үзәкләр ачыр дәрәҗәгә җитәрбез дип менә 90 елларда. Менә Аллаһның рәхмәте булсын Айрат хәзрәткә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, һәр эшне үз кешесенә тапшырыгыз дигән. Менә бу мәчет үз кешенә тапшырылган. Мин моннан бер 20 ел элек микән Әлмәткә барышлый, менә теге мәчеткә иртәнге намаз укырга кергән идем. Анда Васил хәзрәт абыстай белән бабайның үзенә генә куркайын, курыкмасын дип мин дә киләм инде, ди абыстай. Менә шуларның догасы бәрәкәтендәдер инде. Бүген сүзебез аларга да дога булсын. Менә безнең бүген быел 1100 ел ислам дине кабул итүгә бабаларыбызның билгеләп үтелә. Менә моннан 1100 ел элек үзләренең яшәү рәвеше дип игълан иткән ислам динен алдагы буыннарга тапшырыр өчен менә нинди күркәм чаралар эшләнгән. Менә бу бина гына түгел, менә аның янында булган менә шушы матурлыгы да Ансы шулай ук бинадан да мөһимрәк. Менә бүген тирә-юньне саклау, экология дип әйтәбез. Менә шушындый матурлыкны күреп үскән балалар, алар әлбәттә киләчәктә дә матурлык тудыручылар булыр дип ышанып калабыз инде. Менә әйткәнемчә, бер кеше, бер хәзрәт үзе узган ел бугай без казыят үткәрдек бит, Рәдиф хәзрәт сездә. Монда Марат хәзрәт Урыссудан килеп кичтән йоклаган иде. Иртәнге намазда ди шушы мәчеттә 23 дим, 35 дим кеше санадым ди. Иртәнге намазда менә бер хәзрәт бит инде менә ул бәлки мин нәрсәгә йөрим инде дип туктап калган булса, бәлки тукталып та калган булыр иде. Менә шуңа күрә бик зур рәхмәт тырышкан җегетләргә. Инде Айрат хәзрәт ботинканың тузасын туздыргансыңдыр. Хәзер безнең шикелле галуш киеп, шул елга буенда матур гына иттереп, туза-суда йөреп торырга язсын инде. Әлбәттә, менә вагаз сөйләгәндә, вагаз сөйләгәндә бөтен кеше дә әйтәбез, бөтен кеше дә әйтергә яратабыз. Кеше үзе белә бер нәрсә алып китә алмый дип. Ие, син баймы, ярлымы, миллионермы, миллиардермы, үзең белән бер нәрсә алып китә алмыйсың, әмма Аллаһы Тәгалә безгә үзебездән соң эш калдырырга, нәрсәдер калдырырга мөмкинлек биргән. Менә бүген монда Айрат хәзрәт, аның командасы, бер Айрат хәзрәт кенә булса булмас, и командасы да бик көчле. Мин монда бер җомгага кердем. Кем яру, бик матур иттереп җомга укыттым. Әйтәм, моның артында терәге нык икән дип карадым. Аллаһ рәхмәте булсын. Алга таба да шушы эшләр дәвамлы булсын. Менә бу Айрат хәзрәт, сезнең командаңның менә Кукмара халкы өчен дә, динебез өчен дә үзегездән соң калдыра торган зур истәлек инде. Бер үк Аллаһ Тәгалә хәвеф-хәтәрләрдән сакласын. Инде динебезгә алга таба да хезмәт итсен. Башка районнар, башка авыллар өчен матур үрнәк булып торсын. Әйткәнемчә, бу бинасы гына түгел, килгән кешене иң беренче су буен күрсәтүдән башлабыз бинага кадәр. Ансы да бик мөһим. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бик зур рәхмәт барчагызга да. Сүз районыбызның имам мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиевка бирелә. Аузубиллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инде хөрмәтле Сергей Дмитрий улы, хөрмәтле Җәлил хәзрәт, хөрмәтле Ильяс хәзрәт, шулай ук безнең шушында килгән хөрмәтле кунакларыбыз бар. Аллага шөкер, безнең инде Ульян өлкәсе мөфтиенең урынбасары менә Рәсүл хәзрәт, шулай бит, Аллага шөкер, үзебезнең Татар конгрессы Казан филиалы җитәкчесе Фәрит абый Мифтахов, шулай ук аксакалыбыз, үзебезнең Диния нәзарәтенең аксакалы Айрат хәзрәт Аюпов, менә Аллага шөкер, Гаилә мәчете имам хатибы, хәзерге көндә менә Мөхәммәдия мәдрәсәсенең ректорының беренче урынбасары Рөстәм хәзрәт Хайруллин, Исмаил хәзрәт, калган хәзрәтләр, абыстайлар, килгән кунаклар, һәр барчаларыбызга Аллаһ Раббыбызның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Әлбәттә, бүген бик күңелле чаралар, Аллага шөкер, инде районыбыз күләмендә безнең зур гына чаралар. Менә мәшкәрә укулары да бүген бер көндә инде безнең Аллага шөкер. Аллаһ бирсә, өйләдән соң безнең конференция өлеше дә була. Шуңа да бик сөенәбез, бик шатланабыз. Инде илләребез, көннәребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын. Менә шушындый тәрбия үзәге бу инде безнең Аллага шөкер мәдрәсәбездән кала. Менә беренче тәрбия үзәге, Аллаһ бирсә, андый тәрбия үзәкләре күп булсын, иншалла, халык анда яратып йөрсен. Инде Айрат хәзрәт шикелле хәзрәтләр дә күп булсын дип дога кылам инде, иншалла. Инде Айрат хәзрәткә Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлеген бирсен, иншалла. Чыннан да, анда өч кенә ботинка әле ул безгә әйткәне генә, аның тузган ботинкалары тагын да күбрәк, шулай бит. Шуңа күрә бу зур хезмәт, зур тырышлык. Әлбәттә, ул һәрбер эшне безнең белән киңәшеп, фикерләшеп эшли, Аллага шөкер. Шуңа да эшләре дә уң. Аллага шөкер, инде терәк тә зур. Аллага шөкер, менә һәрберегезнең көче, һәрберегезнең өлеше шушы тәрбия үзәгенә керде. Шуңа күрә күпме өлеш кертсәгез дә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кош оясы кадәр генә булса да, шушында өлешегезне кертсәгез дә, иншалла, Аллаһ Тәгалә сезнең һәрберегезгә җәннәттә зур-зур йортлар салып куяр, Аллаһ бирсә. Шуңа күрә бу тәрбия үзәген салып кына түгел, әле аны эшләтү дә безнең зур бурыч, Аллаһ бирсә. Монда безнең балаларыбыз килмәсә, монда без үзебез килмәсәк, бу бина коры, буш торса, аннан бер файда юк. Шуңа күрә һәрберебез монда килик, үзебезнең тәрбия үзәге дип килик, үзебезнең мәчет дип яратып килик шушында, иншалла. Шундый булганда гына, менә иртәнге намазда да мәчетләребез тулы булыр, Аллаһ бирсә. Инде укуларда да залларыбыз тулы булыр. Иншалла, шулай килгәндә генә безнең ихтыяҗ туар башкаларын салырга, ансын да бергә берләшеп, бердәм булып, матур итеп эшләп чыгарбыз, Аллаһ бирсә. Шуңа да Аллаһның рәхмәте булсын. Менә Тагын бер кат район башлыгына да, чөнки безнең һәрбер идеяны ул инде уңай бәяли, Аллага шөкер, һәрвакыт безгә ярдәм итәргә тора. Без нәрсә эшли алабыз, ничек эшли алабыз дип. Менә бу асфальтлар да, монда инфраструктураны күрәсез тирә-юньдә. Әлбәттә, бу районыбызның көче, шуңа да Алланың рәхмәте булсын. Менә һәрбер эшне шулай бергә матур итеп, аралашып, фикерләшеп, киңәшеп эшләргә насыйп булсын. Тагын бер кат инде бәйрәм белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Татарстан Республикасы мөфтиятенең бүләкләрен тапшырырга Диния нәзарәтенең президиум әгъзасы, меңьеллык мәдрәсәнең җитәкчесе Ильяс хәзрәткә сүз бирәбез, рәхим итегез. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассалам аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Хөрмәтле Кукмаралылар һәм мөхтәрәм килгән кунаклар, сезләрне һәркайсыларыгызны Аллаһның олуг сәламе белән сәламлисем килә. Шул ук вакытта сәламнәргә өстәп Татарстан Җөмһүрияте мусульманнары Диния назаратының рәисе мөфти Камил хәзрәт Самигуллин да сәламнәрен чәчми түкми сезләргә җиткерәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Аллаһның рәхмәте менә шушы күркәм бинаны булдырган, шушы үзәкне булдыручыларга, тәрбия үзәген булдыручыларга, шушында үзләренең зур өлешләрен кертүчеләргә без рәхмәт хатларын тапшырып китәргә рөхсәт бирегез. Татарстан Республикасы мусульманнарының Диния назараты, үзәкләшкән дини оешма, рәхмәт хаты. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh, хөрмәтле Илсур Наил улы Гариповны бирегә чакырабыз. Үзәкләшкән дини оешма, Татарстан Республикасы мусульманнары Диния назараты һәм шәхсән үз исеменнән сезгә ислам дине үсешендә зур хезмәтләрегез өчен ихластан олуг рәхмәтемне белдерәм. Аллаһ Тәгалә үзегезгә, гаиләгезгә, якыннарыгызга күңел тынычлыгы, тән сәламәтлеге, бәхет, шатлык, тәүфик, һидаят, озын гомерләр насыйп әйләсен. Кылган изгелекләрегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын. Ихтирам һәм изге догалар белән мөфтинең беренче урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәновның рәхмәт хатларын бирергә чакырабыз. Илсур Наил улы. Миңа кара, монда, без монда, без монда. Монда, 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 монда. Вот, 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 вот. Бүләге юк микән дип карыйм. Шундый ук рәхмәт хатын тапшырасыбыз килә. Ислам Илсур улы Гариповны бирергә чакырабыз. Ислам Илсур улы. Рәхмәт итегез. Шундый ук рәхмәт хатын тапшырырга чакырабыз Азат Музакир улы Нәбиевны. Азат әфәндене көтәбез. Түбәтәе күренә. Шундый ук рәхмәт хатын тапшырырга биргә чакырабыз Илнур Райнур улы Сәмигуллинны. Илнур әфәндене биргә чакырабыз. Бисмилла, дәвам итәбез. Илнур Наил улы Аксановны биргә чакырабыз. Әтисенең өлеше күбрәк инде. Бирегә чакырабыз Альберт Нил улы Афандиевны. Альберт Нил улы. Бирегә чакырабыз Азат Ясәви улы Заһидуллинны. Инде шулай ук рәхмәт хатын тапшырырга бирегә чакырабыз Ранис Рәис улы Гайфетдиновны. Бәйрәмнәребез мөбарәк булсын, Аллаһ разый булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Аллаһның рәхмәте булсын. Мөхтәрәм дин кардәшләребез, Аллаһыдан ярдәм сорап башлыйк әле бу эшләрне. Туры юлга салу өчен кешеләрне. Аллаһының нуры белән генә пакьләндерик күңелләрне. Күңелебез тулы булыр иман. Аллаһ бөек, аңа хөрмәт вә дан. Символик тасманы кисү һәм үзәкне ачып җибәрү өчен бирегә район башлыгы Дмитриев Сергей Дмитриевич, Татарстан Диния нәзарәте баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев, районыбызның имам-мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиев, Туеш мәчетенең имамы Айрат хәзрәт Шафигуллин һәм үзәктә тәрбияләнүче шәкертләрне чакырабыз. Хөрмәтле дин кардәшләр, хәерле сәгатьтә тәкбир әйтеп, Хидият рухи тәрбия үзәгенә рәхим итегез. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллах, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллах, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар.